Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Бүгінгі тапшыруыбызның яңалыкларына күчәбез. Колабызда үзәк яңа ел чыршысы ачылды. Быел ул шәһәребез стадионында урнашкан. Чара кичке 16 сәгатьтән төрле остаханәләр, интерактив зоналар эше белән башланып китте. Әлмәтлеләргә яңа ел тәбрикләрен район башлыгы Гүзәл Хабиддинова җиткерде. Шулай ук программада Җиңел канатлар урам театрыннан премьера, Камертон кавер төркеме һәм Әлфинә Әсхамова чыгышлары. Әлбәттә, дискотека барысы турында тулырак Рәрифә Нигманова материалында. А теперь кричим с Новым годом! Кыш бабай куар кызы төрле аниматор һәм әкият геройлары катнашында театральләштерелгән тамаша, интерактив зоналар, яңа ел атрибутикасы сәүдәрәтләре, әлбәттә инде тәмле зона. Яңа елның төп бәйрәм итү мәйданчыгы кунакларны һәр вакыттагыча купшы бәйрәмчә бизәлеш белән каршы алды. Новый год, у дедушки полно хлопот. Нужно всех поздравить, подарки всем доставить. Бәйрәмгә җыелучыларны район башлыгы Гүзәл Хабиддинова да сәламләде. Хөрмәтле әлмәтлеләр, кунаклар, барыгызны да киләчәк яңа ел белән тәбрик итәм. Без бүген мотор бәйрәмдә. Давайте друг другу скажем, чтобы все у нас с вами получалось, чтобы год у нас получился добрый, светлый. Здоровья всем, и малышам, и родителям, и бабушкам, и дедушкам. Колабыздың үзәк чыршысын ачу һәр вакыт иң күңелле кышкы бәйрәмнәрнең берсе. Димәк, бүгеннән башлап биредә бу колабызның стадионы һәр кич шушындый күңелле уеннар булачак. Бүген исә шушындый бәйрәм күренешләрен Легкие крылья җиңел канатлар урам театры башлап җибәрде. Андерсон әкиятенә нигезләнгән «В поисках Кая» спектакле кышкы могҗизаны якынайтуга, бәйрәм кәефен арттыруга китерде дип уртаклаша тамаша кылучылар. Араларында махсус спектакль карарга килүчеләр дә бар. Мы пришли погулять, посмотреть на спектакль «Легких крыльев». Очень хотелось посмотреть, как они выступают, много слышали о них. Очень понравился спектакль, очень классные костюмы были, постановка интересная. Мы давно хотели сходить на спектакль «Легких крыльев». Костюмы классные у оленя особенно. Тоже заполнились костюмы, особенно вот олень вот этот вот большой, и в конце, когда платья были с розочками такими прикольными. Сүз уңайыннан урам театры артистларын 29 декабрьдән 4 гыйнварга чаклы колабызның башка мәйданчыкларында да күрергә була. В скверах нашего города, около фабрики креативных процессов, в сквере Яшлек. Встретимся с жителями этих микрорайонов, откроем эти маленькие елочки. Потом перемещаемся в Татнефть, у штаб-квартиры компании Татнефть. Мы делаем программы с 30 декабря по 4 января. Чара Камертон кавер группы төркеме чыгышы белән дәвам итеп, яңа ел дискотекасы белән тәмамланды. Рәдифә Нигманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа ел, яңа өметләр, яңа хыяллар вакыты. Азнакайда бу уңайдан күп төрле чаралар, чыршы бәйрәмнәре үткәрелә. Балаларга аерым игътибар бирелә. Аларның кайберләрен безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Тулырак мәгълүмат Эльмира Шарифуллина сюжетында. Шәһәр һәм район мәдәният сараенда узган бәйрәм сәламәтлекләре буенча мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен узды. Биредә алар өчен серле әкият геройлары катнашында кызыклы тамаша әзерләнгән. Балаларны һәм аларның әти-әниләрен муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин котлап, ихлас теләкләрен җиткерде. Бәйрәм кунаклары арасында 5 бала әнисе Альбина Миргасимова да бар. Бирегә ул улы Илгиз белән килгән. Безнең Азнакай шәһәрендә бик күп мероприятиелар үткәрәләр. Менә безнең балалар өчен мастер-класслар үткәрәләр безнең балалар өчен. Менә бик күңелле, менә яңа елларга чакыралар, бүләкләр бирәләр безнең балаларга. Җәй көне сабан туйларына чакыралар, бик уеннарда катнашалар. Безгә бик ошый. Әнисенең сүзләренә караганда, Илгиз мәктәптә яхшы укый, футбол уйнарга ярата. 5 лет посещаю футбол. На турниры. На турниры ездим. Призовые места берем. Призовые места берем. Бу көнне шәһәрнең Тау яшьләр үзәгендә тәрбиягә алынган балалар күңел ачты. Бәйрәм кунаклары Кыш бабай белән Кар кызына кушылып биеделәр, уеннар уйнадылар.
Балалар иҗаты үзәгендә һәр елдагыча укуда, спортта һәм башка юнәлештә зур күрсәткечләргә ирешкән, төрле бәйге, олимпиадаларда җиңү яулаган балалар җыйналды. Чыршылы тамаша әйлән-бәйлән, җырлы-биюле уеннар белән бизәлеп барды. Яңа ел бәйрәмнәре чорында балаларга аеруча зур игътибар бирелә. Һәр көн саен чыршы бәйрәмнәре оештырыла һәм район җитәкчелеге тарафыннан бүләкләр тапшырыла. Мондый чыршы бәйрәмнәре алга таба да дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгілмә шәһәре ЗАГСында районның Хатын-кызлар советы оештырган яхшы традицияләр яңа ел хәйрия балы булып узды. Җыелган акчалар хәйрия ярдәме сыйфатында авыр кешеләрне реабилитацияләүгә юнәлдереләчәк. ЗАГС залы яңа ел стилендә бизәлгән. Бу хәйрия балы белән бәйле. 50-дән артык кеше джаз стилендә киенгән һәм бер стильдә бии. Әлеге балны шәһәрнең Хатын-кызлар советы оештырган. Третий раз мы проводим благотворительный бал. Бу балны 3-нче тапкыр оештырабыз. Хәйрия балы мохтаҗларга ярдәм итү кебек яхшы традицияләр белән бәйле. Без шул рәвешле өлкәннәргә һәм ярдәмгә мохтаҗ балаларга ярдәм итәбез. Бу 3-нче балыбыз. Беренче бал классик, икенчесе гаилә балы булды. Менә быел инде джаз стилендәге бал оештырдык. Катнашучыларның яше 10 яшьтән алып 80 яшькә кадәр. Балда катнашучылар 3 ай дәвамында әзерләнгән. Бу проект бию турында түгел, ә актив тормыш турында дип сөйли алар. Кешеләр монда танышалар, тормышларын якты вакыйгалар, яңа тәэсирләр белән тулыландыралар. Бу проект турында мин Масленица бәйрәмендә белдем. Озак әзерләндек, кызык булды. Бик күп биюләр өйрәндек. Мин беренче тапкыр катнашам. Хәйрия балы бөгелмәлеләр өчен өмет һәм ышаныч символына әверелде. Ул барлык өлкәннәрне һәм балаларны берләштерде. Барлык катнашучыларга бәхет бүләк итте. Здесь собирались порядка. Быел балга бию өйрәнергә 50 кеше килде. Кемнеңдер яхшырак килеп чыкты инде, кемнеңдер начаррак. Шуңа карамастан бу зур команда эше. Икенче елга биергә теләк белдерүчеләр артса, безгә ЗАГСта кысан булачак. Безгә мөгаен киләсе елга стадионда кирәк булыр инде. Балда җыелган барлык акчаларны оештыручылар мохтаҗ өлкәннәргә һәм балаларга ярдәмгә җибәрергә тиеш. Традиция киләсе елга да дәвам итәчәк. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттәге ачык остаханәләр исә кул эшләре осталарының очрашу мәйданчыгына әверелде. Бирдә алар яңа ел алдыннан үз иҗат җимешләре белән уртаклашырга җыелган. Кайчандыр Әлмәт үзенең базарлары белән дан тоткан дип сөйли тарихчылар. Бүген исә Әлмәттәге ачык остаханәләр менә шушындый үткәнебезне бүгенге белән тоташтыра торган яңа форматтагы базар тәкъдим итә. Биредә Әлмәт төбәгеннән түгел, Казаннан килгән 25 оста катнаша. Әлфия ханым менә инде берничә ел лаеклы ялда. Эштән туктауны ул оныкларны һәм һәр вакыт яратып башкарган иҗатына вакыт табу бәхете ди. Соңгы елларда мамыктан уенчыклар ясау белән мавыга. Я всегда любила ручную работу с детства. В детстве шила куклам, вязала одежку, все сама одевала всех кукол, всех своих мишек и игрушек. А вот подросла, потом дочку одевала. А теперь вышла на пенсию и вот стала делать такие игрушки. Чарада катнашучы осталар бер-берен кабатламый. Берәүләре бәйли, икенчеләре тегә, өченчеләре рәсем ясый, пешерә, үрә, һәркемнең эше үзгә һәм бердән-бер. Аларны бер мәйданчыкка туплау теләге Әлмәттәге ачык остаханәләр резиденты чараны оештыручы Инна Зотова да туа һәм ул аны узган ел тормышка ашыра. Быел күргәзмә ярминке икенче тапкыр уза. Здесь встречаются художники, ремесленники, и мне захотелось создать такое мероприятие, на котором они могли бы показать миру свои товары, люди могли бы получить классные новогодние подарки и поделиться теплом со своими близкими. Көн дәвамында ачык остаханәләрдә Әлмәтлеләр осталарының хезмәтләре белән танышып, аларны үзләрендә булдыра алды. Шулай ук биредә теләүчеләр өчен кул эшләренә өйрәнү мөмкинлеге дә бар иде. Рәдиф Янгманова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть тау чаңгысы комплексында сезон тантаналы сөйләм һәм традицион чаралар белән түгел, масштаблы һәм әкияти рәвештә ачылды. Бер юлы 50 кыш бабай тау битләреннән синхрон төшеп, спорт вакыйгасын гаҗәеп тамашага әйләндерде. Мөнир Рахмаевның җырлары астында кыш бабайлар әкренләп әзерләнә һәм тау битенә менә. Барыбыз бергә төшер алдыннан бераз дулкынланабыз диялар. Есть немножко маленький мандраж, как говорится, как перед соревнованием бывает такой вот. Ну, интересно будет, надеюсь, будет
мы очень рады будем. Образларын алыштыручылар арасында кышкы актив спорт түрләрен яратучы хәвәскәрләр дә, профессиональ спортчылар да. Аларга тау чаңгысы комплексы инструкторлары да кушыла. Уверены в своих силах всегда, обучаем людей любых возрастов. Было бы желание, обучим, научим. Нет людей, которые не могут научиться, есть люди, с которыми приходится дольше заниматься. Менә алар яңа ел тылсымчыларының бер армиясе. Көндезге 12-дә әкият персонажлары колоннасы синхрон рәвештә юлга кузгала. Нашего трона! Помашем всем! Ура! Төбәктә актив кышкы ял башлануын билгеләп 55 кыш бабай бер юлы таудан төшә. Кызыл туннарда аппак сакаллы килеш алар күзне чагылдыра торган ак кар фонында искиткеч тамаша булып күренә. Бегәйләт, шадыр шундай, дуслар белән бергә күңелле, батыр шундый көндә җылы рәхәт, гөлгәри шулай күңел ачып. Шады безгә монда. Әлбәттә, 10 ел яши инде хәзер. Супруга пришел. Ел сайын кирәбез монда. Елга шул бер 10 тапкыр монда кирәбез. Һәр ял кирәбез дигәндәй була инде. Бик уңайлы, бик күңелле. Татнефть тау чаңгысы комплексы 20 ел дәвамында Татарстанлыларны да, илебезнең башка төбәкләрендә яшәүчеләрне дә сөендерә. Хәзерге вакытта комплекс территориясендә төрле катлаулыктагы 7 яктыртылган тау чаңгысы трассасы бар. Һәркем аны үзенең әзерлек дәрәҗәсенә карап сайлый ала. Быел бирегә килүчеләр өчен махсус ашау һәм эчү зонасы булдыралар. Бүген мисал өчен биредә глинтвейн белән сыйлыйлар. Аның составында тәмләткечләр һәм апельсин дибелгечләр. Аны безнең шур төркемендә ишеп карадым. Бик кайнар һәм бик тәмле. Диджейдан музыка һәм кышкы бәйрәмчә атмосфера кичкә кадәр дәвам итә. Бу көнне тау чаңгысы комплексына актив кышкы ял яратучы 3500 кеше килә. Алсунуриева, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Лучальмет телекомпаниясе. Узган еллардагы спорт чаралары моның белән генә бетмәде. Алар хакында алдагы минутларда. Татарстанның атказанган физик культура хезмәткәре һәм республикабызның атказанган тренеры Илгизәр Димеев истәлегенә узган Әлмәт районы беренчелеге иң нәни көрәшчеләрне бер мәйданчыкта җыйды. Алар өчен бу көч сынашу гына түгел, спорт үсешләре, казанышлары өчен столлы бер өлеш. Ярышта йөзләп катнашучы, барысының да ниятләре шактый җитди. Көндәшне алып салырга. Мөслим егете Айдан Сәйдгалиев максатына җиңеллек белән ирешкән. Бу турнирда ул Әлмәт районы өчен чыгыш ясый. Арайрак дими көрәшчене әти-әнисе атнасына 2 тапкыр колабызга тренировкаларга йөртә. Мен 4 ел йөрим көрәшкә. Көрәшәсе килгән өчен, әтиләр, абылар да көрәшкән өчен. Үзем дә йөрисе килде. Монда кешеләр тренерлар кешеләр, әйбәт балалар өчен әйбәт өйрәтәләр, әйбәт отношение балаларга. Шуңа күрә килдек инде белә. Илгизәр Димеев истәлегенә багышланган бу очрашу республикада 3нче тапкыр уза. Быел аны Әлмәт районы беренчелеге итәргә булганнар. Татарстанның атказанган тренеры булган Илгизәр аганың төбәгебездә көрәшне үстерүгә керткән бәяләп бетергесез өлешен исәпкә алганда, алга таба яшь спортчыларны үстерү, милли спорт традицияләрен ныгытуга, мондый ярышларны даими уздырырга кирәк ди чараны оештыручылар. Ярышның рәсми ачылышында Илгизәр Димеевны белүчеләр үз истәлекләре белән уртаклашты. Илгизәр абый күп кешеләргә укытучы да булды, тәрбияче дә булды, әти дә булды, бабай да булды. Шуңа күп кенә балалар Илгизәр бабай диләр инде. Аллаһ Тәгалә аның урыннарын җмакта итсен. Бик яхшы кеше иде. Ярышларда шулай өлкәннәр дә үз көчләрен сыный алды. Кышбабай бүләкләренә бокс буенча турнир Әлмәт районы спортчыларының ел сайын кабатлана торган күркәм традициясе. Ул Арус Окташында урнашкан Геннадий Денисов исемен йөртүче спорт комплексында узды. Менә шушындай ярышларда булачак чемпионнар тәрбияләнә дә инде ди ярышны оештыручылар. Чөнки күпләр өчен бүгенге ринг ул беренче җитди көрәш мәйданчыгы. Һәм анда күрсәтелгән сүҗәтлек булачак спортчының халкына нык тәэсир итеп кала торган була. Геракл клубында гына да 100-гә якын бала бокс белән шөгыльләнә. Араларында кызлар да бар. Көзен йөри башлаганнары беренче тапкыр үз көчләрен рингта сыный алган һәм тренерлары аларның чыгышларыннан канәгать. С сентября месяца
У нас вот те девочки, которые сегодня уже отбоксировали, они занимаются всего лишь несколько месяцев, но за такой короткий промежуток времени они уже добились хороших результатов в плане базу хорошо они изучили, сегодня как раз таки показали свои навыки. Җилкәннәр җилдә сыналса, спортчылар көндәш белән очрашканда ди Геракл клубы һәм Татарстан Республикасы бокс буенча баш тренеры Марсель Агазарян. Егет-кызларның җиңүенә карый, катнашуы мөһим. Шундый ярышларда чемпионнар үсә. Из таких маленьких соревнований растут большие чемпионы. Проводим на новогодний турнир президента Мороза. Традиционно проводим к Дню Победы турниры. Потом из этих турниров мы выбираем своих хороших спортсменов, хороших боксеров. Ярышларда катнашучыларның һәрбер яңа ел күчтәнешләре, җиңүчеләр кубоклар һәм медальләр белән бүләкләнде. Аларны спортчыларга боевое братство хәрби туганлык җәмгыяте әзерләгән. Тагын бер спорт чарасы мәйданчыгы калабызның Шарлавыклы буалары. Биредә җиңел атлетика сөючеләрнең шимбә йөгерешү узды. Бу очрашу һәр шимбә саен уза. Чираттагысы иске елны озату хөрмәтенә. Каждую субботу приходишь в 9 часов утра и бежишь 5 километров. Һәр шимбә бирегә теләге булган һәркем килә ала. Һәркем үз темпы белән йөгереп 5 километр ара узарга тиеш. Йөгереп усаң да ярый, йөрсәң дә бу ярыш түгел. Бу сәламәтлеккә уңай тәэсир итә торган яхшы гадәт формалаштыру. Свое здоровье пробегает 5 километров. Бу юлы катнашучылар күп түгел, шулай да алар үз сәламәтлегенә игътибарлы булучылар ди оештыручылар. Киләсе шундый очрашу 1 январь көнне узачак. Проектның исеме S95 дип атала. S ул суббота сүзеннән шимбә, 9 иртәнге 9-да 5 километр дистанцияны узу мөмкинлеге. Шулай итеп, әлеге хәрәкәткә барлык теләүчеләр дә катнаша ала. Кабатлап әйтәм, Шарлавыклы буалар территориясе һәр шимбә иртәнге сәгать 9-да 5 километрлы дистанция. Радифа Нугманова, Алия Маратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде Милли Сангалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.